иске белән яшәмим, мин яңалык белән һаман атлыйм. Менә мин мәсәлән үз чиратымда сезнең бик яшь төшләремә керәсең дигән җырыгызны үлеп яратып тыңлыйм. Менә әлеге җырның язмышы турында да беләсем килә, әлеге җыр яңадан сәхнәгә менер микән? Яңартырга кирәк. Бөтенесенә дә инде аның яңадан тукталып, иҗат итәргә вакыт та калмый. Күп очракта инде менә яшьләр алып җырлый, һәм ансы да бик яхшы. Эчем ялкын, тышым салкын, сиздерәсем килмидер. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Көннәрегез матур үтсен дигән теләктә сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бездә бүген искиткеч кадерле кунак, халкыбызның моңлы сандугачы, барыбызның да яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Хәерле көннәр, исәнмесез Зәйнәп апа, ничек килеп җиттегез? Хәерле көн, исәннәрмесез, саулармысыз. Тик атлап түгел йөгереп килеп җиттем, соңга кулай яздым. Сезне күрүебезгә без ихлас шатбыз, рәхмәт килгәнегез өчен. Әңгәмәбезне башлар алдыннан сезнең иҗатыгыз турында сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Игътибар экранга. Татарстанның халык артисты Алтын барс премиясе лауреаты Зәйнәп Фәрхетдинова Үзбәкстанның Ташкент шәһәрендә туа. Бераздан Зәйнәпнең әти-әнисе туган ягына Татарстанның Азнакай районы Сарлы авылына күченеп кайта. Җырга моңа кечкенәдән һавас Зәйнәп киләчәген дә иҗат белән бәйләргә уйлый. Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать академиясенең хор дирижерлык бүлегенә укырга керә. Аны уңышлы тәмамлый да. Академияда укыганда Зәйнәп Фәрхетдинова Иделкәем татар җыры ансамбле солисткасы була. Ансамбльдә ул вакытта академия студенты Зөфәр Билалов та катнаша. Укудан тыш вакытыбызны ансамбльгә багышладык. Бирегә музыка уку йортларының студентлары йөри иде. Без дә Зөфәр белән шунда йөрдек. Башта дус булдык, аннары дуслык мәхәббәткә әверелде дип сөйли Зәйнәп ханым бер әңгәмәсендә. Зәйнәп Фәрхетдинова белән Зөфәр Билалов гаилә дуэты буларак кыла түгел, аерым җырчылар буларак та чыгыш ясауларын туктатмый. Бүген аларның гаилә тормышына 30 елдан артык. Зәйнәп ханымга килгәндә, аның моңлы тавышы, кабатланмас репертуары, искиткеч зәвыгы бар татар халкының йөрәген яулады. Зәйнәп Фәрхетдинова тамашачысын көчле энергетикасы белән әсир иткән җырчы. Ул сәхнәдә чакта гүя биючеләр дә артык. Тамашачы аңардан башка һич кемне күзләмидер сыман. Яраткан җырчыбызның иҗаты белән тагын бик күп еллар сыкланырга язсын иде. Бу сюжеттан соң амин дип кенә әйтеп куясы килә Зәйнәп ханым. Менә сез бит инде дистәләгән еллар буе халкыбызны берсеннән-берсе матур җырларыгыз белән тәрбиялисез дип әйтергә кирәк. Аларга рухи азык бүләк итәсез. Менә берсеннән-берсе матур җырларны туплау өчен сез каян илһам аласыз һәм җырларны сайлаганда нәрсәгә карап сайлыйсыз? Әйе, шулай, вакыт тиз генә узганда киткән, 30 елдан артык, әйе. Әйбәт сәхнә гомере. Әлбәттә, бүгенге көндә дә без инде әле аякта, мин үземнең иҗатымнан ярагайганым юк. Һәр вакыт җырлар өстендә эшлим, һәм инде әлбәттә элеккечә кызыксынам, элеккечә музыка дөньясында мин Кайныйсыз актив. Кайныйм, әйе, Аллага шөкер. Бу шушы үземнең җырларыма тугрылыгым минем бүгенге көндә дә эзләнәм, һәм инде әлбәттә яңалык белән тагын да матур булсын, һәм истә кала торган булсын, күңелле булсын. Әгәр дә инде шул теге хисләнгән вакытта хисләрне ачып салырлык булсын дигән җырларны һаман да инде әлбәттә мин туплыйм үземнең репертуарыма. Менә беренче чиратта нәрсәгә игътибар итәсез? Җырның сүзләренәме, әллә инде көенәме? Менә көйнең кайвакыт була шундый электр була торган бер моменты, һәм минем иң беренче шуннан соң, көйдән соң әлбәттә сүзләренә карыйм. Туры киләме икән бу сүзләр бу урынга дип. Һәм шушы мелодияга, шушы көйнә сүзләре минем күңелемнән менә шулай киреп ята икән, үземә ошаса, әлбәттә, демәк, мин инде яңадан бу җырны җырлыйм. Сүзләр
күңелгә ашап андый яздырган җырларыбыз да бар репертуарда, андыйлар да булды. Беренче чиратта инде автор өчен ул, мәсәлән, ул сүзләренә карап ки тудыра торгандыр. Менә композитор өчен, ки язучы өчен. Менә җырчы өчен инде ул әлбәттә минем күңелемә иң беренче чиратта карале моның бит ниндидер бер безнең моңнарыбыз белән яуса тирән, ниндидер матур нечкәлеге бар, яумаса бер матур адымы бар дип инде шулай башта кигә игътибар итәм. Ансы иң беренче чиратта мин кигә игътибар итәм һәм әйтәм бит шуннан соң сүзләрен тикшерә башлыйм. Менә туры килмәгән очраклары булдымы? Әйтик, мәсәлән, көй сезгә бик ошый, менә сүзләре күңелегезгә ятып бетми кебек. Була. Бик еш була андый очраклар. Һәм инде мин әйтәм инде үзебезнең шул аралаша торган композиторларга, бәлкем бүтән кешенең күңеленә буятыр, тәкъдим итерсең бүтәннәргә дип тә шулай, я булмаса шундый үзгәртеп карарбыз дип эшләгән очраклар бик күп булды. Менә хәзерге вакытта җырларның гомере бик кыска дип әйтер идем мин. Әйтик, мәсәлән, сезнең җырларыгызны тыңлаган сайын тыңлыйсы гына килеп тора. Менә хәзерге көннең популяр җырлары да күпмедер вакыт үткәннән соң инде ничектер онытыла, киридән кайтып аларны тыңлыйсы килми. Ничек уйлыйсыз? Җырның гомере озын булсын өчен ниндидер гамәлләр башкарырга кирәкме? Менә нәрсәгә бәйле җырның гомере? Менә тыңлаган вакытта бәлкем кешенең күңел халәтеннән күңеленә кереп кала торгандыр ул җыр, мәсәлән, тыңлаучының әйтик инде шул вакытта тормышындагы берәр хәл белән бәйле вакытларда җырлар инде бренди ситуацияга, вакыйга белән бәйле вакытта күңелгә кереп калган нары инде аның чыкмыйдыр. Шулай да менә була шундый момент, менә ностальгия дибез бит инде, минем мәсәлән кай вакыт үземнең менә шул элеккегә әйләнеп тә кайтасым килми, мәсәлән, шул җырланган шул чор, чөнки аны берничек тә кайта алмыйсың. Ул кире кайтара алмыйсың бит. Шуңа күрә ул куала. Тагын бер моменты бар минемчә бүгенге көндә, барыбер без вакытны тиз үтә дибез, кояшның әйләнеше белән дә бәйлибез, Чынлап та, бәлкем ул шулайдыр да. Без бит белмибез, бер гасырдан соң кире әйләнеп калгач, бу чорда нәрсәләр кыланганын, кешенең, дөньяның нинди халәттә булганын, кешелекнең. Шуңа күрә инде без минем уйлавымча, бүгенге көндә заман таләбе бәлки шулай булырга тиеш. Ник соң минем генә күңелем түгел, я булмаса җырчы күңеле, я булса иҗатчы, я берәр нинди яңалык ачкан кешенең бәлкем күңеле шуны таләп итә икән димәк ул. Кирәк тормышка үзебезнең әйләнә безгә инде дигәндәй. Әмма менә тагын кире әйләнеп кайтмау дигәннән шуны әйтәсем килә, чынлап та менә бар шундый көйләр, аларны яңартасы килә. Яңартып, яңа музыкаль бизәлеш кертәсе килә. Минем үземнең күңелем шулай. Мин иске белән яшәмим, мин яңалык белән һаман атлыйм. Һәм шуңа күрә бүгенге көннең, менә әйтәбез инде аның звучаниесе, яңгырашы, минемчә менә бу төннең, бөтен нинә бәйле булырга тиеш. Без күрә торган, күз белән кабул итә торган менә шушы әйләнә тирәлеккә менә бу колак белән дә ишетелгән бер тәңгәл булырга тиеш. Бүгенге көндә мин яңалык белән эшкәртелгән һәм башкарылган, тапшырылган әсәрләрне яратам. Шулай булырга тиеш. Димәк, сез инде иҗаттагы яңалыкларга уңай карыйсыз, шулай бит? Әлбәттә карыйм. Шулай. Һәм шулай ук ул кешенең яңадан сәхнәгә килгән кешеләрне әйтик, әгәр дә аларны алсак, менә шушы яңалыклар белән кеше үзенең имиджын, үзенең күңелен, халкы нәрсә әйтергә теләгәнен ачып бирерлек мөмкинлекләр дә зур. Шуңа күрә аны белергә генә кирәк. Һәм әлбәттә безнең бит нәрсә әйтәбез, кайсы халыкны гына алсаң да, аның күңеле бит җырга моңга бай. Без бит шул кешеләр, без бит шул авырлык белән, шул шатлыкларны кичереп, күңеленең теге ничкәлекләрен туганнар белән, мәхәббәтең белән, гаиләң белән бәйләп, чиктер менә шулай тормышка чыгарасы килә. Шуңа күрә без халык күңелен белән бәйле бер дулкында бара торган кешеләр без бар дигәнне менә бүгенге көндә мин җырчы буларак шушыны ачып бирәм. Бит безнең халкыбыз үзе тирән моңлы, шундый моңлы җырчы, җырлы
тавышлы, моңлы, ішкі дүниясы бай кешеләр белән тулы. Кайвакыт инде әлбәттә мин ачып та бирә алмыймдыр кебек тоела. Шундай авыр моментлар бар. Халыкның, мәсәлән, или безнең моңның ниндидер бер тулып яткан бер моменты, менә шуны тагын да ныграк югарылыкларга, биекләргә күтәрелик. Әлбәттә, шундай ачышларны үзем дә көтәм. Үземнән генә түгел, әлбәттә, яшьләрдән. Менә шушыны без бары тапшырырга һәм күрсәтергә тиеш халкыбызның күңел байлыгын. Бик матур фикерләрегез, Зәйнәп ханым. Менә мин, мәсәлән, үз чиратымда сезнең бик яшь төшләремә керәсең дигән җырыгызны үлеп яратып тыңлыйм. Менә әлеге җырның язмышы турында да беләсем килә. Әлеге җыр яңадан сәхнәгә менер микән? Мирхади Разов сүзләре, Виталий Агапов иҗат иткән бу җырны. Миндә Виталийның бер-ике җыры калды. Мин аны яңартып аның иҗат кичәсендә җырладым. Ялгышмасам, ул җырны соң менә әгәрдә сораучылар күп бит, чынлап та менә син дә әйткәч, мен кабат аларны репертуарга кертергә була. Минем лирика бит күп. Шуңа күрә инде күпләр һәрвакыт шушы менә бу моңлы җырыгызны, менә бу бер хат дигән җырны, мәсәлән, яңадан инде тагын әйтик шул ук. Тамашачылар сорый димәк, шулай бит. Мәсәлән, менә син әйткән бик яшь төшләремә керәсең, аны миннән сорадылар. Менә шундый моңлы җырларны митем. Олар белән әгәрдә мин бер концертка гына сыйып бетә алмасмын. Бәлки шундый лирик концерт дигән бер башкарсам гына инде. Бәлки берничә концерттан торган программа булыр ул. Бер көнне лирика, бер икенче көнне кызы җырлар. Шулай эшләсәң, идеялар күп инде алар. Яңартырга кирәк. Бөтенесенә дә инде аның яңадан тукталып, иҗат итәргә вакыт та калмый. Күп очракта инде менә яшьләр алып җырлый, һәм ансы да бик яхшы, начар түгел. Зәйнәп ханым, менә бүгенге көндә бигрәк тә инде яшь башкаручылар дип әйтик, сай фикерле, ниндидер мәгънәсез сүзләр дә булган җырлар башкаралар. Ничек уйлыйсыз, бу безнең сәхнәбезгә килешәме? Мондай җырлар кирәкме безгә? Безнең дә бит яшьләребез бар. Безнең дә бит әле теге переходный возрастта булган, үзебезнең кичкенә буыннар бар. Аннан соң бит инде алар ниндидер бер этапта бит инде үсәләр, үзләренә сайлыйлар, эзләнәләр. Нинди юл белән булса да, безнең сәнгать белән, җыр белән кызыксынсалар яшьләр, ул бит аларга алга барырга, теге үзеннән самовыражение, мәсәлән, үзен ачырга, эзләнергә, ничектер хисләрен белдерергә бер файда гына бит инде ул. Безнең сәхнәдә булай булырга тиеш түгел дип әйтү, минемчә, ул катгый кирәк түгел дигән әйберләр, ул дөрес түгел. Кешегә мөмкинлек бирергә кирәк, кешегә иҗат итәргә мөмкинлек бирергә кирәк. Әмма теге мин каршы тузга язмаган сүзләр, ул сүгенү сүзләре, ул хәзер бигрәк лексиконда кешенең адым сайын яңа гына теге ниләрне карасаң, юмор кичәләрен, нәрсәләрне карасаң да, җырларны карасаң да, барсы да шулай нитәләр бит, үзенең выражать итәләр, хисләрен белдерәләр, но мин бөтенләй сүгенүгә әлбәттә каршы. Балалар булган кеше, тем более менә бу ул яшьтән узган кеше, мин аны кабул итмим. Әмма кайвакыт теге урынны гына кереп утырган моментларда була, аларны бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Әйтәм бит, балалар гәрдә үзләренең нинди бер яшьтә шушы теге аның ритмына, теге бир өчен кулланып, үзләренең теге ял итүләрендә шушы иҗат ителгән әйберләрне кулланалар икән, җырларны әйтегәйме. Ул бит инде плюс гына шулай бит. Ул бер яклап плюс, бер сүзем дә юк. Мин әйтмим, ни дип теге начар сүзле әйберләр плюс дип. Начар сүзле әйбер плюс түгел инде. Алар яңадан үзләре шуларны башкарганнан соң яңадан ялырга да мөмкинлекләр, тыңлаганнан соң нәрсә таптым мин моңарда дип әйтерләр. Шуңа күрә ул теге һәр нәрсә үзенчә тәрбияли инде ул. Оннан соң бит әле мәкалебездә бар, җырның йыртыгы юк. Димәк, иҗат итсеннәр, шулай бит. Шулай, бик дөрес. Зәйнәп ханым, әйтик, әле шушы урында тагын бер сюжет карап битек. Танылган җырлар авторы Илмира Җәлилованың да җырларның тематикасына кагылышлы үз фикере бар. Аннан соң инде әңгәмәбезне дәвам итәрбез.
Ачы хәсрәтне, шатлыклы мизгелләрне дә җырга салабыз. Җырчылар тамашачының күңеленә үтеп керердәй җырлар сайларга тырыша. Ә эчтәлегенә килгәндә, татар эстрадасында төп тема булып мәхәббәт кала бирә икән. Мәхәббәт ул булырга мөмкин безнең табигатькә. Хәтта менә безнең яшьләребез бүгенге көндә экология темасына җырлар языйк әле дигән тәкъдим белән дә чыгалар. Ярату булырга мөмкин, бездә бит инде бик ярата менә безнең менталитет нигәдер шул кадәр сагышлы, инде аерылышкан, хыянәт, ачы сагыш турындагы мәхәббәтне тыңларга. Бүгенге яшьләребез әйдәгез якты мәхәббәт турында язабыз дип әйтәләр. Әйдәгез инде өлгергән мәхәббәт турында язабыз дип әйтәләр. Мәхәббәтне дә төрлечә иттереп, төрле темада, төрле сүзләр белән һәм гомумән яңа төр итеп бирергә була. Такташ та һәрбер йөрәк мәхәббәтне яңарта дип язган. Илмира ханым җырны да яңартырга була дип саный. Берничә ел элек инде шундый таләп куйдым үземә бу. Минем эчке таләбем, эчке мохтаҗлыгым дип әйтим мөгаен. Мин үзем яраткан тавышка язам. Җырчылар мөрәҗәгать иткәндә мин сорыйм, җибәргез әле миңа, әгәр мин җырчыны белмәсәм, аудио язмагызны үзегезнең. Һәм мин тавышын тыңлап караганнан соң әйтәм, мин язаммы, юкмы. Һәм мин очрашам җырчы белән үзе белән шәхсән, һәм аның күңел халәтен аңлыйсым килә минем. Илмира ханым фикеренчә, җыр язуга алынучы хисләрен тулысынча ачып бирә алганда гына бу эшкә алынырга тиеш. Мин һәр вакыт әйтәм, мин шигырьне дә хәзер шулай язам. Мин язмый кала алмаганда гына язу яклы. Әгәр син бу очракта язмый кала аласың икән, син үзеңнән яхшырак язган кешеләрне укырга тиеш шушы вакытта. Язмый кала алмасаң гына язарга кирәк. Сюжетны да карап беттек. Илмир ханымның фикерләренә нәрсә дип җавап бирер идегез? Килешәсезме? Мин дә тыңлап карыйсы килде Илмираның Җырларын, шигырьләрен укып карыйсым килде. Нәрсә әйтәсем килә, менә якты мәхәббәт турында дип әйтәйме? Якты мәхәббәткә барыр өчен кеше үзе өлгергән булырга тиеш. Авырлыксыз бер нәрсә дә булмый, әмма бу тормыш, бүгенге тормыш инде безнең алда китереп куя шулай бер нәрсә дә авырлык белән түгел, барысы да яхшы гына кебек тоелган. Ниндидер шундый бер элпә дә бар кебек, әйме? Шуңа күрә әлбәттә сагыш, мәхәббәт ул табигатькә генә булырга мөмкин түгел. Мәхәббәт ул мәхәббәт инде. Мәхәббәт ул иң беренче үз-үзеңә, кешегә, әйләнә тирәгә бу зур мәхәббәт булырга тиеш. Соклану табигатькә була. Мәхәббәтсез булмый, әлбәттә, шул мәхәббәт безне яшәтә дә инде. Мәхәббәт. Иң беренче чиратта бөтен кешелекнең этәргече булган нәрсә, төп нәрсә ул сөю, мәхәббәт. Менә Иң матур хисләр. Иң матур хисләр дип тотына һәрбер кеше. Бер кешедә баласын начар булсын, я булмаса син моны кабул итмә, я булмаса ниндидер начарлыкка өйрәтмәй бит. Әйме, яхшы булсын, матур булсын дип тәрбияли, әлбәттә. Менә каян килеп чыга ул ниндидер бер сагышлы, ниндидер бер тискәре мөнәсәбәтләр. Каян килеп чыга? Әлбәттә, кешенең күңеле төрле булып яралган. Ничкә күңеле нык кабул итә, йөрәгенә кабул итә. Ә бит инде менә шушы гел якты мәхәббәт турында гына уйлап йөрүп, мәсәлән, мин әйтәлмим инде, бит кеше үзенең нә каршы барырга тиеш түгел. Үзенең кеше барырга тиеш түгел, үзенең шушы иратча булып каласы килә. Хатын-кызча булып каласы килә. Бүгенге көндә. Шуңа күрә күп нәрсәгә без хатын-кызлар бигрәк тә күзне йома белмибез. Без ничектер һаман ишкәлегенә төшенеп, һаманда теге отношенияларны теге ачыклап, бер-беренә булган мөнәсәбәтләрне ачыклап яшәргә тырышабыз. Ә менә бу ачыкларга тырышу, мәсәлән, ни булмаса, ул бит кеше каты бәгырьле булыр иде ул. Әгәр дә бу бит инде күрмәмешкә салышу була. Мәсәлән, гел яктылык, матурлык турында гына уйлап, якын тирәңне күрмичә, ул бит каты бәгырьлелек. Ул ничектер чынлап та бүгенге көннең кайбер моментлары шуннан килеп туадыр да. Теге әйләнә тирәгә теге маяк хата с края дигән мәгънәләр бар бит безнең халыкларыбызның әйтелешендә, әйме? Шуңа күрә
ул бит бер мәхәббәткә генә түгел, ул әйләнә тирәгә дә кешенең ялкын сүндерергә мөмкин. Шуңа күрә кешелеклелеге югалмасын. Менә иң мөһиме шул. Менә шул булганда бер-береңне аңлап, юл куеп, ничектер дөрес башлау. Хатын-кыз булып калырга тиеш. Хатын-кыз шулай ук нәзек, әйтегез, нәзберек тә дип инде, мөлаем, сөйкемле, каты бәгырьле булырга тиеш түгел. Ират ул барыбер, ул терлек, бу безнең тереклегебезнең тернәге, бөтен барыбер нәрсә дисәң дә, нинди кеше генә булып хатын-кыз булса да, барыбер ират күңелен аңлап, ират белән берлектә барганда, без менә шушы көнгә килеп җиткәнбез инде. Дөньялыктагы ачылышлар ул миңа калса барыбер шундый мөнәсәбәтләр булганда яхшырак тәмамлана. Аның бит әле азагы бар. Бүгенге көндә, мәсәлән, әйтергә була, шулай дип яңалыклар әле нинди искитмәле шундый тетрәндергеч мөнәсәбәтләр бар, мәсәлән. Менә шуңа күрә, менә ул бит әле аның без нәтиҗәсен белмибез. Шуңа күрә ничектер дөрес юлдан барырга кирәк. Шундый тирән һәм бай эчтәлекле фикерләрегез, Зәйнәп ханым. Сез бит инде әйтергә кирәк, бездә беренче генә тапкыр кунакта. Һәм мөмкин булса, безнең тамашачыларыбыз өчен дә берәр матур җырыгызны башкарсагыз, бик рәхәтләнеп тыңлар идек. Азат Хөсәйновның Мансур Гыйләҗев сүзләрен язган җыры Бичура спектаклендә күргәннән соң мин аңарга гашыйк булдым. Беренчедән, ул Бичураны уйнаган актерыбызга мәрхүм. Менә инде шуннан бу җыр минем күңелемгә бик кирип калды, чөнки теге әти-әниләрдән туган яктан киткән җырлар, яшьлек, инде эзләнү, теге сагыну бөтенесе уралып барган вакытта, бу Бичура сагышлы җыр минем һаман да күңелемдә. Безнең тамашачыларыбыз да ишетеп бетсен әле. Кара бүдрә чәчләремне үрдерәсем килмидер. Кара бүдрә чәчләремне үрдерәсем килмидер. Эчем ялкын, тышым салкын, сиздерәсем килмидер. Эчем ялкын, тышым салкын, сиздерәсем килмидер. Искиткеч булды бу. Шундый матур бүләгегез өчен сезгә әлбәттә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Ни кызганыч, Зәйнәп ханым, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашып килә. Сезгә эчтәлекле матур әңгәмә өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез. Сез чын мәгънәсендә халкыбызның асыл ташы һәм озак еллар буе сәхнәбезне балкытып, яктыртып, иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Әйтер сүзләрегез булса, рәхим итегез. Эшләрегез дә уңышлар. Яңалык ул безгә кирәк, һәрберебезгә кирәк. Һәм инде яңалык безнең тормышыбызның тәргеше. Шуңа күрә бүгенге тапшыруыбызга чакырып, менә җылы әңгәмә өчен дә Гөлүсә, сиңа бик зур рәхмәт. Инде эшләр бар, тик уңышлы булсын. Инде саулык, сәламәтлек иң мөһиме. Шул Бигрәк тә бүгенге көндә шулай бит. Әйе, бик дөрес. Шуңа күрә очрашып торырга насыйп итсен. Халкыбызның күңеле яхшы булсын. Халкыбызның күңеле яхшы булса, безнең дә күңел яхшы була. Әлбәттә, сәхнә кешенең, сәнгать кешенең инде ул үзенең яңалыклары белән сөендереп кенә торасы килә, әйләнә-тирәне. Бик зур рәхмәт сезгә. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.